Быел без Шамойның мәхәлләһендә олылар көнен ушу мәсҗидтә плов таратып башларга ният кылдык инде. Чөнки коронавирус айканлы, кешеләр менән аралашып булмай, кешеләр күбе өйдә утыра, кешеләр күршеләре менән бер-бере менән аралаша алмай, 2 ел элекке һәмәк клубта йыелышып, элек олылар көнен үткәрә торгайнык. 2 ел үткәргәнебез юк. Быел безнең мәхәлләлә плов таратырга ният кылдык инде. Шул иншаллах безнең мәхәлләлә урада вакытында ла шундай өйрәнгән традиция буенча ифтарга йөзләп кешеләргә плов тараттык. Әлхәмдүлилләh, безнең волонтерлар ярдәм итә. Шуларның аркасында без матур итеп кешеләрне, урада тоткан кешеләрне ашата торгайнык. Шуның һәмәк менә олыларга ла бер яхшылык эшләйек дип ният кылдык инде. Бүген плов пешерәбез, шуннан бер 200-гә якын кешегә плов таратырга ният кылдык. Шул Алла бирһә, башкарырга насип булсын. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле мусульман кардәшләр. Бүген, әлхәмдүлилләh, Шамойның мәсҗидендә 1 октябрь олылар байрамы айканлы безнең мәсҗид исеменнән плов пешереп, үзебезнең өлкән кардәшләребезгә, үзебезнең өлкән агай-иниләргә плов таратырга ният кылдык. Алла субхана ва тааля һәм дә уның Расулы саллаллаһу алейһи ва саллям безне өлкәннәргә хөрмәт белән карарга, уларны ихтирам итәргә сакыра. Шуңа да без уларның фатихаһын, уларның дуаларын алабыз дип ошо изге эште башланык инде. Һәрбер ошо эштә кулланган, ярдәм иткән һәм дә булышкан кардәшләребезгә Алла субхана ва тааля мең аҗр савапларын насыйп итһә ине. Һәм дә безнең өлкәннәребез, бүген тугандарыбыз был байрамда куанып калһа ине. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.